Мөселман кеше шөкер итүче булырга тиеш. Һәм шөкранә кылып, без Аллаһ Субхану ва Тааля безгә биргән нигъмәтләрен кадерен саклыйбыз. Аллаһ Субхану ва Тааля безгә биргән нигъмәтләрне саклыйбыз. Һәм мөселман кеше шул Аллаһ Субхану ва Тааля безгә биргән нигъмәтләрне күрергә тиеш, аңларга тиеш, белергә тиеш. Һәм кызганычка каршы, biz Аллаһ Субхану ва Тааля безнең үзебезгә биргән нигъмәтләрне кадерен белмибез. Аллаһ Субхану ва Тааля безгә үзебезгә биргән нигъмәтләрне күрмибез. Үзебездән байрак, олырак, хәллерәк кешеләргә карап, хөсетлек уянып, Аллаһ Субхану ва Тааля безгә биргән нигъмәтнең күрми башлыйбыз, кадерен белми башлыйбыз. Һәм бу бик начар, бик куркыныч бер әйбер. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моннан тыйды. Аллаһ Субхану ва Тааля моннан тыйды. Әйтте: "Валин кафартум". Күфрәнә кыласыз икән, инна азаби лашадид. Күрмисез икән Аллаһ Субхану биргән нигъмәтләрне, кадерен белмисез икән, минем газабым көчле булыр диде. Аллаһ Субхану ва шул биргән нигъмәтләрне бездән алачак. Һәм моның турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз хәдисендә зикр итеп китте. Убайдулла ибн Михсандан уйлап карыйк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтә: "Һәрберегез иртә белән торганда, йокыдан торганда имин булсагыз, ягъни куркмасагыз бер нәрсәдән, бер нинди хавыфтан куркмыйча, сау-сәламәт булсагыз, икенче, һәм бу көнгә, бу көнлек ризык сездә бар икән, бөтен дөнья сезгә бирелгән кебек" дип зикр итте. Ягъни без иртә белән торганда имин икәнбез, тыныч икәнбез, бер нинди хавыф, куркыныч нәрсә юк икән, сау-сәламәт икән, бер нинди авыру юк икән, бүгенге көндә, бүгенге ашарлык ризыгыбыз бар икән, без иң бай кешеләр, бу бөтен дөнья безгә бирелгән кебек диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бай кеше диге кемне никадәр күп машинамы, күп акча дигән сүз түгел. Шәригать йөзенә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә өйрәткән нәрсә, шул өч әйбер кешедә бар икән, ул бай. Өч әйбер бар икән, ул шөкранә кылырга тиеш, шөкер итәргә тиеш. Ләкин уйлап карый, беребез шул өч әйберне көн саен шөкранә кылабызмы? Әлхәмдүлиллаһ, минем тынычлык, сау-сәламәт, бүгенге көндә ризыгым бар дип. Яки хәзер бәяләр артса, мин нәрсә ашар микән дип, ярты ел, бер елдан соң нәрсә буласын уйлап башыбыз авыртам. Имам Науи моны шарх кылган вакытта әйтте: Аллаһ Субхану ва Тааля бер бәндәгә саулык, сәламәтлек бирсә, иминлек бирсә, һәм бу көнлек ризыгы бирә икән, инде ул калган, хәтта бай кешеләргә бирелмәгән нәрсә бирелгән диде. Һәм бөтен галәм аның кулында кебек диде. Һәм ул шуны белән шөкранә кылып, шул Аллаһ Субхану ва Тааля биргән әйбер белән Аллаһка якынайырга тырышырга тиеш диде. Һәм харамдан ерак булырга тиеш. Уйлап карасак, хәтта бездән байрак патшаларга да бу әйбер бирелмәскә мөмкин бит. Әле бай булып, патша булып та, әле аның калбында тынычлык булмаска мөмкин. Теге саулык, сәламәтлек булмаска мөмкин ди. Шуның өчен Аллаһ Субхану ва Тааля безгә бирде икән, biz моның кадерен белергә тиеш. Аллаһка шөкранә кылырга тиеш. Чөнки шөкранә кылмасак, Аллаһ Субхану ва Тааля безне алачак. Һәм галимнәр әйтәләр, игътибар итегез, Аллаһ Субхану ва Тааля иң беренче иминлектән башлады, тынычлыктан башлады. Чөнки иң зур фазиләтле, иң зур дәрәҗәле әйбер ул тынычлык. Һәм моның турында Аллаһ Субхану ва Тааля бик күп аятларда зикр, дистәләгән аятларда зикр итә. Һәм бу Аллаһ Субхану ва Тааля бәндәләргә биргән иң зур бер нигъмәтләрдән берсе. Һәм күп кешеләр бу әйбернең кадерен белмиләр. Без шуннан да шулай, без аның кадерен белмибез. Безнең сугыш юк, ачлык юк, ни юк. Без моны аңламыйбыз, моның кадерен белмибез. Һәм галимнәр әйтә, күп кеше асылда моның кадерен белми. Ләкин югалткач аннан ул кадәр. Күпме дәүләтләр, күпмеләр сугышта тынычлык юк. Алар бу әйберне югалттылар. Башта кадерен белмиләр иде. Шуңа без моны белеп, инде кадерен итәргә тиешбез. Аллаһ Субхану ва Тааля Бакара сүрәсендә әйтте: Ибрахим дуа кылды диде. Я Рабби, сиңа ышанган һәм кыямәт көнгә ышанган кешеләргә
бу җирне әмин, әмин, ягъни тыныч кыл диде. Ягъни Мәккә мукаррама өчен Хаҗар хатынын Исмаил алейхиссаламны бер якка калдырганда, китеп барганда дуа кылды. Бу җирне әмин, ягъни тыныч кыл. Һәм ризыклар, бөтен ризыклар белән бу дөньядагы шәһәр әһелләренә ризыкландыр, ягъни ризык булсын дип. Һәм галимнәр әйтә, карагыз, игътибар итегез, Мәккә, әлхәмдүлилләh, ызгышлар тыныч. Һәм галәмдә бөтен булган яшелчеләр бөтенсен Мәккәдә сатып алып була. Асылда таш арасында бер нәрсә үсми. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля Ибраһим алейхиссалам дуасын итте. Бөтенсе бар. Һәм галимнәр әйтә, игътибар итегез, Ибраһим алейхиссалам башта дуа кылды нәрсә? Тынычлык сорады башта. Аннан соң ризык сорады дип. Икенче аятта Юсуф сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә, алар Юсуф янына кергәндә, ул аларны әти-әниләрен кочаклап әйтте: Мисырга кирегез тынычлык хәлендә, имин хәлендә диде. Аллаһ субханаһу ва тааля моны теләсә диде. Шул ук вакытта, дистәләгән аятта Аллаһ субханаһу моны зикр итә. Хәтта Курайш сүрәсендә Курайшларга Аллаһ субханаһу ва тааля зикр иткән, үзенең ниъмәтләрен зикр итеп киткәндә әйтте: Сезне ач булганнан соң ашаттып, һәм шул куркынычлардан, хәүефләрдән саклаган Аллаһ субханаһу ва тааляга гыйбадәт кылыгыз диде. Ягъни зикр итеп куйды. Һәм без һичшиксез шул Аллаһ субханаһу ва тааля биргән бу тынычлыкны, иминлекне аңлап, саклап, шөкранә кылырга тиешбез. Һәм һичшиксез бу ислам динендә гомумән дәрәҗәле бер әйбер, кыйммәтле бер әйбер. Ислам дине шуны сакларга куша. Һәм исламның таралуына да сәбәпче тынычлык. Имам Az-Зухри әйтте, Худайбия килешү турында. 15 ел дәврендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 13 ел Мәккәдә дәгъват кылды. 5 ел Мәдинәдә, 18 ел мусульманнар сугыша, асылда шул ахырда Худайбия килешү төзелә. Һәм шул Худайбия килешү ягъни тынычлыкка китерә. Моңар хәтле сугышкан кешеләр утырып бәхәс, ягъни сөйләшә башладылар. Дингә чакыра башладылар, фикер йөртә башладылар һәм ислам динен кабул итә башладылар ди. Һәм шул Имам Az-Зухри әйтте, шул 18 ел дәврендә ислам динен кабул иткән кешеләр ди, саны Худайбия килешүдән соң 2 ел эчендә тагын да күбрәк ислам динен кабул иттеләр ди. Ягъни дәгъват булсын өчен, дин таралсын өчен тынычлык кирәк. Шуның өчен ислам сугыш дине дип юк. Киресенчә, ислам тынычлык дине. Дин таралсын өчен безгә тынычлык кирәк. Һәм шул Худайбия килешү турында Аллаһ субханаһу ва тааля Фатх сүрәсендә әйтә, чынлыкта без сиңа ачык бер отыш бирдек диде. Син оттың шуны белән диде. Һәм шулай бер мисал әйтеп китерә. Фахр ар-Рази әйтә, бер галимнән сорадылар, нәрсә хәерлерәк ди? Саулык, сәламәтлекме, тынычлыкмы? Сорау бирәм. Сиңа нәрсә кирәк? Саулык, сәламәтлекме, тынычлыкмы кирәк? Һәм шул галим әйтте, һичшиксез тынычлык диде. Хәттәге сарыкларга карап та исбат итеп була диде. Сарыкның аягын сындырасың икән, күп бер вакыт уза икән, түзәлә, ул йөри башлый диде. Шул ук вакытта сарыкларны бүре янында ябасың икән, куркып ашамый башлыйлар, ачлыктан үлеп бетәләр. Авырыйсың икән, түзәләсең. Ләкин хауф, курку була икән, бу кеше түзелмәячәк. Хәтта шул сарыкларда бүредән куркып, асылда ашамый башлыйлар, ачлыктан үлеп китәләр диде. Шуның өчен мусульман кеше тынычлыкның кадерен белеп, аны сакларга тырышырга тиеш. Һәм диндә тынычлыкны бетерә торган нәрсә бөтенсе тыелган. Хәтта Коръәни Кәримдә Мәйдә сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтте: Без Бәни Исраилгә әмер иттек диде. Язылы нәрсә? Бер кешене үтергән кеше. Яки дөньяда фасад, фахишлек тараткан кеше бөтен кешеләрне үтергән кебек диде. Гөнаһлы. Шул ук вакытта бер кешене саклаган, бөтен кешеләрне саклаган кебек әҗерле диде. Ягъни асылда дин тынычлыкны сакларга безне өнди. Ибн Умар да риваят кылган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Берәр кеше хәтта шыпшыкны, бәләкәй кошны да үтерсә, хаксыз үтерә икән, һичшиксез кыямәт көндә Аллаһ субханаһу ва тааля ул кешедән сораячак диде. Хакын алачак.
Һәм без сахабалар сорадылар: "Я Расулулла, аның хакы нәрсә?" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Чалда аша. Чалып матур итеп аша. Ашыйсың кирәк икән, чалып аша. Ләкин башын өзеп ыргытма" диде. Ягъни сәбәпсез уен өчен генә хәтта кошны да үтерергә рөхсәт ителмәгән. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кыямәт көнне моның өчен Аллаһ субхана ва тәгаләсеннән сораячак." Теге кызык өчен хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында теге коштан бер төрле мишень ясап, уктан кызык өчен ата башлагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны бик катгый сүкте. Яни мусульман кеше хәтта менә шул хайваннарда дип. Һәм бер галим әйтте, яни мәшһүр исбатланган, хәтта хайванны да хаксыз үтерергә рөхсәт ителмәү шәригатьтә, диндә. Инде хайванны да рөхсәт ителми икән, инде кеше турында хәтта сүз күтәрелми иде. Һәм шуның өчен мусульман кеше тынычлыкны сакларга тырышырга тиеш. Хәтта бу гына түгел, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, хәтта куркытырга да ярамый. Бер мусульман кеше икенче кеше көлке өчен, кызык өчен, көлер өчен дә куркытырга да рөхсәт ителмәгән, тыелган. Абдурахман ибн Аби Лейләдән риваять кылган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалары бер сугышка барганда, бер сахаба йоклап китә дә, һәм булар моның укларын яшереп куялар, кызык өчен. Һәм бу йокыдан тора, ни юк. Уклары юк, куркып китә. Һәм калганнары көлә башлыйлар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Нигә көләсез?" ди. Һәм булар сөйләп бирделәр. Без кызык өчен яшергән идек, ул куркып китте ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мусульман кешегә тыелган, ягъни харам кылынган икенче мусульманны куркытыр. Хәтта көлер өчен генә. Ха дип куркытып җибәрәбез бит. Харам, ярамый." Шул кадәр Аллаһ субхана ва тааля тынычлыкның кадерен саклара безгә кушкан. Һәм һичшиксез Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да безне дугага да өйрәтте. Аллаһ субхана ва тааля безне сакласын дип, безгә тынычлык бирсен дип, дуга кылырга өйрәтте. Хандак сугышы вакытында сахабалар зур бер гаскәр килде. Һәм буларны ничек туктатыр өчен алар рушеткән ров, чокыр казып, шәһәрнең ике ягына казып, куркып тордылар. Һәм шунда сахабалар килеп әйттеләр: "Я Расулулла, без шул кадәр курктык, безнең курку инде һәр бугазга менеп җитте. Без нәрсә эшлик?" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Дуга кылыгыз" ди. Дуга кылыгыз: "Я Аллаһ, Аллаһым, минем гаурәтемне яп һәм мине куркудан сакла" ди. Һәм бу дуганы кылды ди, һәм сахабалар әйттеләр: "Җил чыкты." Һәм ул җил шул Курайшның ниләрен, хаймаларын, палаткаларын нитеп, алар киттеләр, качтылар. Ягъни Аллаһ субхана ва тааля нитә саклады мусульманнарны. Шуның өчен инде без кадерен беләбез икән, дугаларында онытмаска тиеш. Аллаһумма астур гауратана ва амин раватана дип дуга кылырга тиешбез. Ягъни калган икенче җомгада дәвам итербез фазиләтләрен, ләкин шул иминiyet турында, иминлек турында әйтеп искә төшереп, әһәмиятен, фазиләтен. Мусульман кеше Аллаһ субхана ва тааля безгә тынычлыкны бирде икән, бу әманәт. Моны әманәтне саклап, инде мөмкин кадәр шул тынычлыкны саклап, Аллаһ субхана ва тааля безгә шул биргән тынычлык өчен шөкранә кылып, шөкр итүчеләрдән булырга Аллаһ субхана ва тааля насыйп кылса иде. Ва aqulu qawla hada wa astaghfirullah wa atubu ilayh.